Тапшыруыбызның алтагы кытлау сәламе Иске Колатка районы Иске Атлаш авылына аша. 2021 елның 1 көне Алмакаевлар гаиләсендә олы тантана булып үткән. Чөнки хөрмәтле якташыбыз Алмакаева Рәфика Алимҗан кызына бу көнне 60 яшь тулган. Әлеге матур гомер тантанасы белән ихластан аны кытлап, иң җылы теләкләрен беренчеләрдән булып, якыннары кызы Әлфия, кияве Расим, уллары Альфред, Илнур, оныклары Линар, Алина һәм Эмиль җиткерәләр. Бүген безнең йөрәкләрдә олы бер шатлык хисе шаулый. Чөнки 60 ел элек ишле гаиләдә дөньяга яраткан әниебез туа. Гомерләр үтә тора ул. Әнкәебез бик тырыш, үз гомерендә бар биеклекләргә дә үзенең авыр хезмәте аркылы иреште. Тәртипле балаларын тәрбияләп үстереп, бүген 3 оныкларын күрү бәхетенә дә иреште. Газизыбыз безнең, бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез. Гел безне уйлап, безнең өчен кайгырып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Әнкәебез, фәрештәдәй изге күңелле син. Без синең сабырлыгыңа, түземлегеңә, акыл тәҗрибәңә таң калабыз. Газизыбыз безнең, бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кышасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп бүген газиз әнкәебез күзләреннән яшьләр кыела? Син елама, матур елмай әле. Син елмайсаң, җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап, газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын, 100дән артык яшә әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә йөрсен олы бәхеткәең. Хөрмәтле Рәфика Алимҗановна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алда да бала оныкларыгызның казанышларына куанып, яшәргә насыйп булсын сезгә. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе
Туган булган тик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләрнең матурларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләрнең матурларын атап сиңа юлыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Рафика Алимҗан кызы Алмакаеваны 60 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан бүген яраткан бер туганнары. Апасы Рабия тормыш иптәше Җәүдәт гаиләләре белән, апасы Халимә гаиләсе белән, сеңле Камилә тормыш иптәше Тәүфик гаиләсе белән, энесе Марат тормыш иптәше Люба гаиләсе белән котлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан җылы теләкләрен җиткерәләр. Кайчан гына әтияни куенында бергә үскән балачак еллары иде. Сизмәдек, гомер уртасына җитештек. Барыбызның да үз гаиләсе, үз мәшәкатьләре. Ләкин күңел һәм йөрәк барыбер бер-беребез турында уйлап яшәтә. Тау кадәр түземлек, пәйгамбәрләр сабырлыгы, бар җиһан хатын-кызлары акылы һәм тәҗрибәсе тупланган асыл кешебез, безнең иң яраткан кешебез Рәфикабыз син. Бәйрәмнәрне без барысын да яратабыз. Тик менә синдә юбилейлар алар уникаль бәйрәмнәр. Шуңа күрә бүген бик шатланып бергә җыелыштык яннарыңа. Сөеклебез, бәйрәмең гади түгел. Син олыгаеп әкрен генә киләсең. Ләкин картаям дип уйлама әлегә. Сиңа яктан карап бары 50 яшь кенә биреп була. Үзеңне саклап, балаларың, оныкларың өчен яшә инде хәзер. Бел, без сине нык яратабыз. Күпме сулар аккан инде, күпме җилләр искәннәр. Бер туганнар бер-бер артлы чит җирләргә күчкәннәр. Инде менә берәм-берәм олыгаеп җитәбез. Ел артыннан елны куып, тормыш юлын үтәбез. Бүген Рәфикабызның без юбилеена килдек. Ихлас күңелдән тәбрикләп бер котлык әле дидек. Сикәлтәле сукмаклардан 60 яшеңне үттең. Шатландың, көлдең, борчылдың, сөендең, сабыр иттең. Уңганлыгың, булганлыгың җиңде бөтен киртәне. Хәерле була күрсен дип көттең һәрбер иртәне. Менә дигән балалар үстердең, зурлап кияүгә бирдең. Балам диеп тырыштың син, бәхетле булсын дидең. Балдан татлы оныклар бар, тормышлары түгәрәк, туган томашалар белән дус яшисез бергәләп. Сыналсаң да сыгылмадың, әле дә син бик матур. Тормыш җилләре каршында горур булдың һәм батыр. Котлы булсын юбилеең, авырмыйча гомер ит. Бу шигырьне гаиләбезнең бүләге дип кабул ит. Хәвеф-хәтәр, бәла-каза сезнең өйне тапмасын. Шир-сырхау дигән зәхмәтләр капкагызны какмасын. Оныкларың бик күп булсын, оныкчалар да тусыннар. Барысы да сине яратып, хөрмәт итеп торсыннар. Без туганнар гомер буе гел аралашып яшик. Апам диеп, сеңлем диеп, ихлас күңелдән дәшик. Кайгыда да, шатлыкта да булыйк әле гел бергә. Безнең туганлык җепләре өзелмәсен гомергә. Хөрмәтле Рәфика Алимҗановна, матур шигъри юлларны шундый күркәм җыр дәвам итә. Кабул итеп алыгыз.
Бәйрәм булсын әле әйдәле, бик күңелле бүген безнең җаныга, бергәләшеп биеп әйләник. Якынымның туган көне бүген, ул бәхетле рәхәт яшәсен, кайгырмасын гомер үтә диеп, кадерләрен белеп яшәсен. Якынымның туган көне бүген, ул бәхетле рәхәт яшәсен, кайгырмасын гомер үтә диеп, кадерләрен белеп яшәсен. Uzun bulsun idi bizning ömür, tinchlikda o'tsin kunlari, bayram etib kunni har bir yilda, qarshilik biz tug'an kunni